Сәлам, дуслар! Сәлам, Данияр абый! Сәлам, сәлам. Менә шушындый күн әйберләр эшләргә мин күптән кызыга идем. Тик вакыт җитми дип әйтим инде. Мин үзем Әтнәдән, тик күрше районда, Арчада безнең э, элек э, Читек Кәвеш остазлары яшәгән. Һәм менә менә шундый сумканы да бүген бездә тегүче Данияр абый кунакта. Бүген тарихны кире язабыз. Күн эшләмәләре хәзерге көндә иң яхшы күн эшләмәләре Казанда эшләнә. Әйе. Ә син, Данияр абый, күн эшләрен яңа бер дәрәҗәгә күтәрәсең. Без күн эшләрен иң югары дәрәҗәгә күтәрәбез, Алла бирсә, һәм алга. Ярый, Алла бирсә, шушындый күн эшләрен эшләргә без дә өйрәнербез. Тик әлегә Галип тапшыруы башлана тора. Менә болай яттым һәм төшәм. И менә болай күрәм, әни килә. Кунак апасы белән. Әйтәм, баш бетте бит. Кыяфәтең менә мондый икән. Синең, мәсәлән, нәрсә эшләргә хакың юк дип уйлыйлар. Минем баш юк, ә Ринатның аның бөтенләй юк инде. Син үзеңнең балаларыңа нинди мөнәсәбәттә, син башка кешеләргә дә шундый булырга тиеш. Сеңдерәсезме сез, юкмы? Абыйга әйтәм, әйтә карлыган ашыйбыз инде. Сез аңласын өчен безнең бакчада карлыган юк иде. Кара миңа ничек килешә икән ул. Японнар белән эшләү бик авыр. Японнар алар әкәмәт. Иң мөһим нәрсә үзеңне табырга. Һәм һәрбер кешенең яше төрлечә. Остаз барда телең тый, оста барда кулың тый диләр. Бүгенге кунагыбыз үзе зирәк, үзе алтын куллы. Данияр, хуш килдең. Данияр Хаҗиев. Бу исем хәзер югары сыйфат дигән сүзтезмә белән бергә йөри. Күн калталар, янчык, букча, портфельләр. Татарның иң шәп күн эшләнмәләр брендын булдырган кеше Данияр. Иң мөһиме, һәр кылган гамәленең мәгънәсе бар. Ул бу дөньяда кая һәм ни өчен икәнен аңлап хәрәкәт итүче кеше. Балачакта сезнең иң истә калган хатирәгез һәм почмакта торырга, торырга туры килә идеме? Почмак минем икенче өй иде ул. Сез тыңламый идеңме? Сез тыңламый Юк, мин хәтерлим. Әле авылда укыганда, әле башта искәрмә, искәрмә, искәрмә без э, яза башладык. Э, минем кием турында. Мәсәлән, мин сезгә тәкъдим итәр идем, чын бүген мин сезгә бер гореф-гадәт алып килдем, бер гадәт алып килдем. Яхшы гадәт, берегез дә бер әле юк иде. Мин ничә кат тапшырып калдырган, анда бер юк иде. Иң яхшы сорау биргән кешегә миннән бүләк. Алар бөтен сора миңа хәтле килгәндә. Иң яхшы сорау бирүчегә бүләк. Мин сезгә тәкъдим итәр идем, ул язган сорауларыгызны онытып, үзегезгә берәр нәрсә уйлап табырга. Ул беренчедән, икенчедән, бу тапшыру минем әни карыйчак. Минем әни карыйчак һәм бу бик мөһим һәм әйтегез, ничек минем кыяфәтем сезнеңчә? Ягъни бердән унга хәтле. Бу мөһим, ул ишетсен. Хәтирә, минем әни укытучы иде, әни укытучы иде һәм Мин укыган мәктәпнең, ул авылда, Актанышта, Телекәй авылы. Э, без укыган мәктәп янында ташландык ике этажлы бина бар иде. Һәм балалар, алар кечкенә ич инде, бөтенесе менәләр, уйныйлар. Кызык бит. Һәм әни җыелыш, линейка дип атала. Әни, ә мин ничәнче класста идем соң, беренчеме, икенчеме? Әни чыгыш ясый, нәрсә ди, менә ди, бинага менмәгез ди. Менә күрмәгез ди, җыгылып төшүегез ихтимал ди. Ял көне иде. Ял көне кунаклар килде. Һәм без киттек шул бинага чабырга. Чабабыз, чабабыз күңелле э, түбәсендә. Һәм анда бер урын бар иде, менә шул хәтта бер 20 сантиметр, бәлки 30 сантиметр хәтерләмим урын һәм анда сикереп чыгасың, ә монда тимер. Ягъни бу ягында кирпич килде, килде, монда тимер башланды. Абый сикерә, теге килгән кунак сикерә, һәм минем чират. Мин сикерәм, аяк таеп китте дә икенче этаждан төшәм. Ә мин төшәм, ятып, вот менә болай яттым һәм төшәм. И менә болай күрәм, әни килә. Кунак апасы белән. Әйтәм, баш бетте бит. И буф, короче, плитага килеп төштем янда. Врачка бармадылар. Врачка алып бармадылар, табибка, табибка алып бармадылар. Минем әти шундый, әти әйтте, чир эзләп йөрергә кирәкми ди. Ләкин мин хәтерлим, мин төшәм, анда беләсең, бер секунд әйтәләр, менә мизгел. Мизгел син карыйсың һәм әни килә. Әйтәм, все, баш бетте. Син, мин хәзер төшеп, монда бәрелермен, берәр җирне сындырырмын дип уйламыйсың, син инде әни килә дип куркасың. Анда мин хәтерлим, вот менә бүгенге, мин сезгә чын әйтәм, менә бүген дә күз алдымда, менә төшәм, юл, и мин күрәм, әни килә. Әйтәм, баш бетте. Ә без хәзер әйтергә тиеш синең тышкы кыяфәт буенча. Миңа бик ошый, мин 10 балл бирәм. Мин 10 балл бирәм. Тагын кемдә ничек? Ун балл бик матур. Әни ишетәсең син? Аха, давай. Микрофонны җибәр бөтен кешегә. Ун балл. Ун. Ун балл. Ун балл. Аха, сездә микрофон. Юк. Ун. Ун. Ничә? Ун. Ун. Юк, мондагы пычаклар бу аның өчен түгел, курыкмагыз әле. Теге пычакларны чыгарып куй да, ун балл. Ун балл. Киттек әйдә. Хәзер, хәзер дә шунда курку бармы? Әни, әни нәрсә әйтер икән дип. Курку да түгел, ул субординация. Ягъни һәрбер кеше аңларга тиеш. Кайда әни, кайда әти һәм нинди сорауларга теге буйсынырга кирәк. Ягъни һәр кешедә ул курку булырга тиеш түгел, ә э, хөрмәт ягыннан булырга тиеш. Ягъни әни ул әни, әти ул әти. Әлбәттә, куркырга мөмкин, ләкин э, курку ул дөрес түгел. Мәсәлән, куркып та нәрсәне эшләргә мөмкин. Әгәр дә синең башыңда бар икән, мәсәлән, мин бер гамәлне эшлим, әнием нәрсә әйтә? Менә шунысы мөһим. Данияр, син шундый иркен, һаман икенче төрле кеше белмим, син хәтта хәрәкәтләрең икенче төрле белмим, сөйләшүең, фикерләвең, именно шунда ук, белмим, монда икенче төрле дулкыннар башланды кебек монда студиядә. Син кечкенә вакытта да шундый идең, мәктәптә укыган вакытта да шундый малай идеңме син? Гел шундый идем. Ягъни Әле мин югарылак үскәч тә бик күп эләгә иде. Минем бер гадәт бар, мин артка бармыйм. Мәсәлән, мин бер эшне башлыйм икән, вот ерып чыкканчы мин барам. Андай әйбер миндә юк. Мәсәлән, мин башлам да, о, егетләр, мин все, таки, мин, юк, мин до последнего, соңына кадәр. Белмим, ул минем э, теге характер шундый. Берсендә хәтерлим, я, минем энекәш бар өйдә. Хәзер дә бар инде, двоюродный Ренат. Хәзер бу уже икенче авылда, монысы икенче авыл сәфәрдә. Кайтып барабыз, анда тау төшәсең һәм монда газ торбасы, елга аша. Газ торбасы, мондый калын торба. Сәгать 3 булган микән? Сез авылда булганыгыз бармы? Беләсезме ничәдә көтү кайта? Көтү кайта 6-да. Сәгать 3. Минем баш юк, ә Ринатның аның бөтенләй юк инде. Ул мин нәрсә әйтәм, белмим, нигәдер бөтенесе ышана иде. Теге мин берәр ди движ башлаганда, берәр нинди эш башлаганда бөтенесе ышана иде. Кечкенә чакны шулай бакчага чыкты, әле монысы башка әйбер. Кечкенә, кечкенә инде, миңа 3-4 яшь булганда. Мин әйтәм, абыйга әйтәм, әйтә, карлыган ашыйбыз, әйтәм. Сез аңласын өчен, безнең бакчада карлыган юк иде. Ә мин әйтәм, әйдә карлыган ашыйбыз. Киттек, анда карга күз үсеп утыра. Тутырабыз инде, ой, тутырабыз. Балакай. Ә абый бит инде 5 яшь, ул акыллырак. Әйтә, әйдә карлыган ашыйбыз. Ашыйбыз инде, тутырабыз, әни килеп чыкты. Сез моның карлыган икәнен белештермичәме соң, әллә син моны Соң белмим инде, миңа барыбер, теге матур инде. Карга күзе, ә карга күзен күргәнегез бармы сезнең карга күзен? Кап-кара шундый матур. Ул пасленмы әллә шундый? Пасленмы инде шул карага күз дип әйтелә? Шул Беләсезме? Әйе, бакчада үсә. Зыяны беләсезме нәрсәдә? Әгәр дә яшел икән, агуланасың. Мин соңыннан гына белдем. Әгәр дә кара икән, син белән бер әйбер дә булмый. Әгәр дә бераз яшелрәк икән, беттең. Тутыра. Тутырабыз абый белән. Ә ул да миңа ышанып тутыра теге карлыган дип. Әни килеп чыкты. Үләсез бит ди. Исе төшерә башлады. Теге агуланасыз, үләсез бит ди. Монысы икенче. Ринатка әйтәм, әйтәм, әйдә киттек, әйтәм, газ торбасына чыгабыз. Әйтәм, махом, әйтәм, елга китте. Ә анда таллар үсеп утыра. Таллар, без чыгабыз, икәүләш утырып киттек инде торбада. Анда әйтәм, төшсәң анда елга, ул да йөзә белми, мин дә йөзә белмим. Чыгабыз, чыгабыз, карыйм, уже көтү кайта. Сәгать өчтә кереп киттек. Сәгать алты көтү кайта. Аны ничек чыгып беткәнбез? Кечкенә чактан шулай гел шулай бара инде. Ә кире якка ничек чыктыгыз? Ә юк, безгә кире якка кирәк иде. Анда беләсезме, менә торба бара, менә болай бер 10 метр бардың, юл бар. Ага. Теге гади әйбәт юл. Ә мин моңа әйтәм, әйдә кистерәбез, мин әйтәм, тизрәк чыгабыз моннан. Чыктык. Хәзер дә шулай, шундыймы син? Шундый тотмасың, андый эшләр эшлисеңме? Хәзер дә. Башың онытылып. Хәзер дә шулай, хәзер дә шулай. Мәсәлән, Нинди җүләрлек эшләдең? Теге яхшы мәгънәдәге дип әйтәк инде, соң, иң соңгысы. Җүләрлек тә түгел, теге. Ну, без аны шулай дип атыйбыз. Бер нәрсә дип әйтим инде. Курыкмыйча менә тотынып бәлки. Бәлки ул теге Әни кечкенә күп кеше нормаль дип әйтми инде. Әни гел шулай әйтә, син ди мине тыңлыйсың, үзеңнекен эшлисең. Вот миңа күпме әйтте ул бүген. Улым, менә телевидениегә барасың. Костюм ки ярый матур. Ой, юк, безгә костюм кирәкми монда, юк. Күлмәк ки, улым. Аңлатып кара, ул аны карыйчак, әйтәчәк, улым. Юк, син костюм киеп килсәң, миңа монда әллә ничек кыен була башлар иде. Мин дә әйтәм, әйтә, әни, это формат, мин әйтәм, формат. Без бит монда әйтәм, теге яшьләр белән милләт турында сөйләшмибез. Мин әйтәм, милләт турында сөйләгәндә, әлбәттә, анда Юк, ничә менә болай милләт турында сөйләшсәң, минемчә, ул файдалырак булып чыга. Беләсезме, безнең халыкта, безнең халыкта ниндидер бер стереотиплар бар. Алар беләсезме, белмим, кысылган димме инде, нәрсә дип аңлатыйм инде. Алар уйлыйлар, имештер, мәсәлән, син кыяфәтең менә мондый икән, синең, мәсәлән, нәрсә эшләргә хакың юк дип уйлыйлар. Ул зурларда шулай, мәсәлән. Ә мин ничек уйлыйм, ниндидер теге вазгыятьне, беләсезме нәрсә ул вазгыять? Беләсезме нәрсә ул вазгыять, юкмы? Ситуация, вазгыять, мәсәлән, сезгә татар теле дәресләре. Халыкта ниндидер шундый ниндидер бер электән калган шундый дөрес булмаган әйберләр бар. Теге үз-үзләрен чиклиләр. Шуңа, беләсезме, бу бик начар. Гаделлек сезнеңчә нәрсә ул? Нәрсәкәй? Гаделлек сезнеңчә нәрсә ул? Тормыш гаделме? Гаделлек. Гаделлек, сез белсен өчен, сез белсен әле сез кечкенә, гаделлек безнең дөньяда, дөньяда шулай булган, бездә идеаль гаделлек. Ягъни Аллаһ Субхану Тәгалә ягыннан это ул безне яраткан һәм аның тарафыннан идеаль гаделлек. Ләкин кешеләргә килгәндә э, тырышып була, ләкин бөтен очракта да гадел булып бетеп булмый. Ни өчен? Чөнки э, ничек итеп әйтим? Мәсәлән, сез уйларга мөмкин, тормыш ул кара һәм ак. Тормыш кара һәм ак түгел ул. Теге сарысы да бар, э, алсуы да бар. Күпчелеге соры, күпчелеге соры, беләсезме? Шуның өчен гаделлек ничек итеп әйтим инде? Гаделлек ул беләсезме ничек? Мәсәлән, сез үсәсез, әлбәттә, өйләнерсез, кияүгә чыгасыз, шулай бит, балаларыгыз булыр. Мәсәлән, башка кешегә гаделлек, ул мәсәлән, син үзеңнең балаларыңа нинди мөнәсәбәттә, син башка кешеләргә дә шундый булырга тиеш. Үзеңнең туганнарыңа нинди мөнәсәбәттә яки башка кешегә синең мөнәсәбәтең. Ягъни кешене аралап булмый. Ярамый алай кешене араларга. Мәсәлән, синең тәмле ашыйсың килә, ул кешенең дә тәмле ашыйсы килә. Синең, мәсәлән, мәктәпкә керәсең килә, ә син теге барып сөйләштең дә синең балаңны алды. Бу, бу инде гаделсезлек, аңлыйсызмы? Ягъни безнең динебездә нәрсә ди? Үзеңә нәрсә телисең, туганыңа да шуны телә ди. Мәсәлән, мисал. Тора әфлисуннар, алмалар шулай бит өстәлдә. Һәм кайсысын аласың, иң зурысын аласың. Шулай бит инде. Мин гел череген алырга тырышам. Ягъни мин теге алай ашауга нигә андый әйбер юк минем, теге хирыслык. Хирыслык беләсезме нәрсә ул? Татар теле дәресләре. Хирыслык ничек итеп аңлатыйм менә? Ну, шундый азап дигән кебек, әмма йомшаграк мәгънәдә инде, белмим. Хирыслык ул беләсезме, мәсәлән, теге кайбер кеше ашарга ярата бит. Әйе. Менә минем анда әйбер юк. Шундый нәрсәгә аерым әйберләргә нәрсәгә. Шуның кебегрәк. Мәсәлән, минем андый булмагач, мәсәлән, алманың яртысы черек икән, мин кисәм дә яртысын ашыйм, миңа җитә. Иң мөһиме нәрсә, син кайсысын аласың. Әлбәттә, син зурын алырга телисең. Шулай бит, иң матурын алырга телисең. Ләкин тормышта, әйтәм бит, башка кешегә дә бераз теләргә кирәк, үзеңә нәрсә телисең. Ләкин авыр, авыр, авыр анысы. Кайсы кызда әйбер тормышның мәгънәсе соравы? Шутка, шутка, әйдәгез, икенче сорау. Монда Таня үзеңә болар аерым бер кунаклар кебек утыралар безнең арабызда. Шундый матур, монда белсәгез шундый тәмле күн исе килә. Ни беләсең, мин э, күп кеше эшләнмә ди. Эшләнмә? Күн эшләнмә? Әй, күн эшләнмәсе ди. Ә мин боларны нәрсә дим? Мин боларны әйтәм сәнгать әсәре. Произведение искусства. Шуңа күрә әйтәм бит, тагын бер теге кунак утырган Кунак утырган кебек, әйе. Сизелә ул. Фирма, фирма дип әйтәләр, алдагы заманда теге фирма күренеп тора шундый теге бик сыйфатлы әйберне фирма дип әйтәләр димме. Фирма дип әйтәсе килә моны күргәч тә. Фиромач диләр. Шундый матурлар, кара нинди кечкенә генә сумка. Кызык, бу кемнәр ни дип йөри бу сумканы? Кемнәр ала бу мондый сумканы? Беләсезме, хәзер бит э, ничек әйтергә, хәтта мейнстрим дир, диергә була. Ничек килешә икән. Ягъни э, безгә көнбатыш нәрсә ди? Көнбатыш э, менә шундый тренд китте кечкенә сумкаларга. Мөһим түгел, беләсең, мин ничек карыйм үзем. Мәсәлән, күп кеше әйтә, нәрсә сыя. Мин әйтәм, мөһим түгел нәрсә сыя. Менә мондый әйберне алса кыз кеше, яки менә мондый әйбер алса, э, такса кыз кеше, бөтен кешенең игътибары синдә була. Мөһим түгел, нәрсә сыя. Ул теге элек инде э, әйбер э, э, минем әни, әни шулай сумка эзли иде, теге мондый. Минемчә. Бөтен шундый зур-зур сумкалар. Әйе, әйе. Минемчә, хатын-кызларга менә шуны сумка ясарга кирәк. Чөнки безнең Фуат абый әйтә, Әбүбәкеров Камал театрында. Ну, хатын-кызлар нәрсә ташыйсыз сез сумкада? Мин күтәрә алмыйм сумкагызны. Хатын-кыз таба. Әйе, шуңа күрә менә мондый сумка ясарга кирәк хатын-кызларга. Алар нәрсә сыйдыра алмасыннар анда. Бер помада җитте. Шундый матур, кара минем зәңгәр төскә ничек килешә икән, име? Минемчә, ал төсе дә шулай килешә кебек куеп карыйсы килә. Алып карыйм әле алымны. Рәхим итегез. Ой. Менә бу сум букчаны алганда мин кешегә нәрсә дим? Мин әйтәм, Кара ничек матур. мин әйтәм, кайбер кеше кыйбатсына мәсәлән, шулай бит. Кайбер кеше кыенсына, кайбер кеше уйлый башлый. Мин әйтәм, син тотып кара. Искиткеч. Мин әйтәм, тотып кара. Тотып карагач, син сизәсең. Әйе. Тотып карагач ук сиздем мин. Күпме тора ул? Әйтергә ярыймы аны тапшыруда белмим. Миңа кызык. 12 мең. Ага, шәп. Миңа син эшлә эшли дигәч, менә үзем миңа кызык коралларны аңларга һәм күрергә. Ничек атала менә бу, ничек бу кораллар белән эшләп була Кораллар, боларны? коралларга килгәндә, минем дус абый бар, Мансур абый. 50 яшьтән артык инде, теш врачы ул. Теш табибы, бик намуслы кеше, субханалла. Иң беренче эшли башлаганда, акча юк бит инде, шулай бит. Әле чыннан да акча юк, мәйтәм, нишләргә? Башлыйсы килде, башлыйсы килде. Мансур абый белән сөйләшеп утырам, мәйтәм, Мансур абый, менә шулай, менә шулай, мәйтәм. Аңлаттым вазгыятьне, ситуацияне. Кесәсенә чыгарды, миңа 20 мең бирде. Данияр ди, яхшысын ал ди. Начар корал белән эшләмә ди. Ягъни һәрбер коралның бәясе бар. Менә бу корал э, моны японнар ясый. Бу атала Набуйоси. Ягъни бу пычакның исеме Набуйоси. Э, иң яхшы пычакларның берсе японнарның. Моның бәясе мин алганда ул ничәнче бер 3-4 ел элек шул 5000-6000 чамасы. Киттек. Менә монысы монысы да бик үзенчәлекле корал. Монысын ясый Япониядә бер мастер. Э, белмим хәзер исәнме юкмы. Исеме Иватая Когутин. Иватая Когутин менә аның әйберләре дә бар. Үзенең аббревиатурасы нисе. Э, сез аңласын өчен Иватая Когутин шул кеше бер кая да җибәрми, коралларын сатмый. Мәсәлән, японнарда японнар белән эшләү бик авыр. Японнар алар әкәмәт. Ни өчен? Чөнки алар яхшы әйберне чыгармыйлар. Хәтта эшләнмәләре бар э, шундый осталар, нәрсә диләр? Безгә килегез дә алыгыз ди Япониягә. Японияләрнең сез э, шаккатыз телгә мөнәсәбәт, үзләренең эшләренә мөнәсәбәт һәм эшләнгән әйберләргә мөнәсәбәт үзләрендә сез шаккатачаксыз. Япон китаплары тәрҗемә ителми. Японнарның яхшы китаплары тәрҗемә ителми. Ягъни өйрәнәсең килсә, тел, Япон телен өйрән. Телне өйрән ди. Телне өйрән. Бу телгә мөнәсәбәт. Ягъни бу сездә булырга тиеш нәрсә ул телгә мөнәсәбәт. Телгә, үзеңнең милләтеңә мөнәсәбәт. Бу бик мөһим. Киттек. Монсын Индонезиядән алдым. Ләкин монсын мин матурлык өчен генә алган идем. Аның әйберсе матур. Бизәгем? Әйе, бизәге матур һәм бу рабочий лошадка. Моның белән ничек итеп әйтим инде? Моның белән бөтен эшне эшләп була. Кисеп тә була, нитеп тә була. Менә монысы белән күнне нечкәртәсең. Ягъни сез аңласын өчен болар бөтенесе кулдан тегелгән. Монда машина эше юк. Ягъни җебен җебгә мин һәрбер җирдә беләм, машина болай тегә алмый. Ягъни кулдан энә белән тегелгән. Монысы белән эшлисең, кисәсең, нитәсең, теге шундый э, дорфа эшләрне. Монысы инде нәзек эшләр өчен. Киттек. Монысы монысы минем трофей. Менә аның тавышы. Субханалла. Медитация. Ягъни чыңлау, чыңлавы шул. Кайчан чыңлый, кайчан әйбер үткен, әнә шулай чыңлый. Әйе, начар ягы да бар. Ул э, теге сынырга мөмкин. Мәсәлән, килеп төшсә, ул шәлперәмә килеп атырга мөмкин. Ләкин яхшы кисә. Ул Ничек кисә соң менә бу? Ни өчен шундый формада ул? Э, менә шул. Ягъни кискәндә аңлыйсың аны. Мәсәлән, син болай итеп кисәсең бит пычак белән. Ә моның белән болай бастырасың да, мәсәлән, ха, кистең. Монысы бланшард. Э, әгәр дә сезгә кызык булса, Франциядә ясалган иң яхшы инструментларның берсе бланшард. Анда бланшард дип язылган һәм менә монда эт бизәге. Эт ясалган. Киттек. Дәвам итәбез. Хәзер без, беләсезме, сез аңлыйсызмы нәрсә хәзер бездә нәрсә монда тапшырылды? Бу үзаң дигән әйбер. Үзең нәрсә син эшлисең, син ясыйсың иң яхшы кораллардан һәм иң яхшы әйберләрдән. Это ни өчен? Беренчедән, син үз милләтең өчен яшисең, шулай бит? Икенчедән, син татар. Ә татар икән, рәхим ит, сыйфаты килергә тиеш. Э, җеп. Э, бу җеп Фио Шинуа, моны әйбердә ясыйлар, Франциядә ясыйлар, дөньядагы иң яхшы э, җепләр. Ягъни сез белгән Луи Виттон булсын, Прада булсын, Эрме булсын, бөтенесе шушы җеп белән тегә. Ягъни бәягә килгәндә, бәягә килгәндә, э, сез Франциядән ала алсагыз, мәсәлән, сезнең андый мөмкинчелек булса, сезгә төшәчәк якынча шул бер 2000 чамасына. Перекупларда Рәсәйдән ала башласагыз, менә бу бер әйбер 4000 тора. Ягъни иң яхшысы. Мин аны беләсезме, башлаганда ук шулай дип әйттем. Минем өчен акчалык мөһим түгел. Һәрвакытта, әгәр дә син берәнди яхшы әйбер эшлисең килсә үз тормышыңда, гел акча турында уйларга кирәкми. Ягъни сыйфат ниндидер бер яхшы әйбер һәм акча алар бергә була алмый башлыкта. Ягъни син нишлисең, хәзер син мәсәлән, нәрсә генә эшләсәң дә, күн булсын, шулай бит, агач булсын, нәрсә генә булсын. Мәсәлән, син китап язасың, син шагыйрь. Ну, сиңа бит инде беренче шигырьдән акча китереп бирмичәкләр, шулай бит. Ягъни акча турында уйлыйсың икән, синең музыка да булмый, шигырь дә булмый. Бер син иҗат иткән әйбер берсе дә уңышка ирешмичәк, акча турында уйласаң. Иң башта сиңа кешенең мәхәббәтен яуларга кирәк. Кешенең мәхәббәтен яуладың, әйе, аннан соң инде син акча турында уйлый аласың. Сез беләсезме Пикассоны? Пикассо. Пикассо үз тормышында ялгышмасам бер картинасын сата. Факты. Бу чын менә шулай булган, ләкин иң кызыгы Пикассо суык булганда үзенең картиналарын мичкә яга. Күргәнегез бармы 20 миллион долларлык утыннарны? Пожалуйста. Әле аның җылысы да юктыр инде. Күрәсезме, ул уйламый, ул уйламый акча турында. Леонардо да Винчи булсын. Леонардо да Винчиның хәзер рәсемнәре шулай кыйбат тора. Ул вакытта торган дип уйлыйсыңмы? Кемгә кирәк ул? Хәзер дә шулай. Ягъни син бер яхшы әйбер ясыйсың килсә, син акча турында уйларга кирәкми. Иң мөһиме сыйфат турында уйлыйсың һәм эшләнмә турында уйлыйсың. Монсы бер ягы, икенче ягы сеңдерәсезме сез, юкмы? Икенче ягы сезнең эшләнмәләрегез аркасында сезнең милләтегез турында беләләр. Иң мөһиме. Ягъни хәзер интернет бар. Шулай бит? Анда интернетта юк монополия дигән нәрсә. Бөтен кеше дә тигез. Ягъни гаделлек буенча интернет гадел. Ну да, әйтергә мөмкин, мәсәлән, рекламага берәү акча түләде, икенче э, акча түләде, монысы бер момент. Ләкин интернетта сине вот бүгенге көн менә бу әйберне Бейонсе да күрергә мөмкин, Кенни Уэст та күрергә мөмкин. Шулай бит? Тигез, бөтен кеше анда тигез. Һәм синең эшләнмәң буенча әйтәчәкләр. Э, типа, who is it? Кем бу? Шулай бит? Әйтә теге тегеләй болай, теге, where Where are you from? Теге, син каян? Шулай бит? Син әйтәсең, Казаннан. Казаннан дигәч, сиңа икенче сорау беләсеңме нәрсә? Казаннан дигәч икенче сорау. Казахстан? Казахстан. Казахстан? Син әйтәсең, юк, Татарстан. Аның белән горурланырга кирәк. Һәм син әйтәм бит, сезнең һәрберегез шулай. Һәрберегез сез үз милләтегезне алга итүчеләр. Һәм моны уйларга кирәк. Монда акча мөһим түгел. Акча соңыннан килә ул. Милләт мөһим һәм эшләнмәләр мөһим. Менә бит нинди кунак бүген бездә. Шундый. Сез үзегезнең бүгенге һөнәрегезне озак эзләдегезме? Эзләү турында. Эзләү турында мин аны эзләдем. Эзләдем түгел инде. Син э, инженер белгечлек алгансың. Ой, мин мин искиткеч, искиткеч расчетчик идем мин. Мин энергетика университетын кызыл дипломга бетердем. Хәтта берәү генә түгел, миндә икәү. Энергетиканы бетердем, һәм мин расчетчик идем. Расчетчик ул беләсезме кем? Ул э, шундай токи короткого замыкания. Шуларны счетлыйсың, мәсәлән, объектларда, зур-зур объектларда бөтен сиңа бирә. Мәсәлән, мин расчетчик прям бик яхшы расчетчик идем бетергәндә. Ләкин әйе, мин профессия буенча эшлим, хәтта бүген дә эшлим. Ә, шулаймы? Әйе, ләкин анда расчетчик минем белемнәр ул кирәк булмады. Шулай бит. Шуның өчен мин сезгә әйтә алмыйм, шулай бит, теге монда кермәсәң сезгә белемнәр кирәк, шулай бит, әйе, укыгыз, әйе, мин алай дип әйтә алмыйм. Иң мөһиме үзеңне табу. Үзеңне табу, беләсезме? Мин әйткәнем бит әти-әниләр турында. Әти-әниләр сезгә әйтәчәк. Кызым медицинскийга бар. Кызым юридическийга бар. Кызым, улым, яхшы укыгыз, менә, менә монда керегез, тегендә керегез. Алай сезгә шулай дип әйтәчәкләр. Ләкин сез аңларга тиеш, бу синекеме, юкмы? Беләсезме, мин сезгә теге яраткан эшең нәрсә икәнен аңлатыр идем, ләкин бу балалар тапшыру, шулай бит. Э, яраткан эшең ул менә сиңа ләззәт китерә, аңлыйсызмы? Ягъни мин аны таптым 7 ел элек. 7 ел элек. Ләкин эзләнүләр бик озак барды. Бик озак барды. Монсын эшләп карыйсың, тегесен эшләп карыйсың, бөтен әйберне эшләп карыйсың. Эшләп карыйсың һәм үзеңне табасың. 7 ел элек шулай барам, урман уртасы беләсезме? Яңгыр ява. Пычрак инде, үлеш анда, ләпек. Барам. Мәйтәм, Данияр шушымы инде? Мәйтәм, синең бөтен укыганың, мәйтәм, син шәхес буларак, мәйтәм, менә шушымы? Урман уртасыннан барасың эшкә. Мәйтәм, нәрсә үзгәртергә кирәк? Ягъни тормышта нәрсә үзгәртергә кирәк? Үз авазыңны салырга кирәк. Ягъни үзеңне табу ул бик җиңел түгел, кешеләр ләкин үз-үзеңне теге нәрсә дип әйтергә, бетереп атырга да кирәкми. Мәсәлән, 30-га хәтле үземне таба алмадым, менә беттем инде. 40-ка хәтле үземне таба алмадым, менә беттем. Юк, алай түгел. Кайбер чәчәкләр 40-тан соң ачыла, шулай бит? Истә калдырык, кызлар, вот менә 20 яшьтә, 30 яшьтә, вот хатын-кызлар гадәттә вот 40 лет жизнь только начинается. Соң әйбер чәчәк ата башлый, шулай бит? И егетләрдә дә андай бар, кемдер 35-тә, кемдер 40-та. Карагыз, теге миңа ышанмасагыз, мәсәлән, Бозос, шулай бит? Амазонның хуҗасы. 30 яшендә ялгышмасам Макдональдста сата. Кешенең 30-дан соң тормышы башлана гына. Иң мөһим нәрсә үзеңне табырга. Һәм һәрбер кешенең яше төрлечә. Үз-үзеңне табу. Рәхмәт, Данияр, сиңа. Шулкадәр рәхәт булды. Калеб тапшыруы бүгенгә тәмам. Хушыгыз. Данияр абый, үзегез янына өйрәнчек итеп алмыйсызмы мине, ә? Укыту, өйрәтү турында уйлаганыгыз юкмы? Кем тели, кем тели, мин бөтенегезне алырга әзер. Әгәр дә ясый беләсез икән, рәхим итегез. Данияр абый, сезнең белән аралашу да үзе бер бүген мәктәп кебек булды. Рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт. Хушыгыз, дуслар. Пока-пока.